Менә безнең Шыгырданны мал туара сорап, төрле эшмәкәрлек белән генә дип беләләр күбесе. Безнең инде андый гына эш түгел, безнең яшь талантларыбыз бар, шундый матур җырчы, асыл затларыбыз бар. Менә безнең берсе генә Азат Абитов. Үзе бөтен Татарстаннан түгел, бөтен Россия күләмендә дә танылды. Чыннан да Шыгырданда икенче тапкыр узучы әлеге конкурс авылда җыр-моңга сәләтле кешеләрнең күп булуын тагын бер катыраслады. Авыл башлыгы Минсур әйтмешли, авылдагы һәр 5 кешенең берсе я җырлый, я гармунда уйный. Монда балаларны кече яшьтән үк сәнгатькә җәлеп итә беләләр. Алар өчен мәдәният йортында һәм мәктәптә һәр төрле түгәрәкләр, ансамбльләр эшләп тора. Шуларның берсе моннан 13 ел элек оешкан Тамчы балалар коллективы. Аны шушы авылдан чыккан танылган җырчы Азат Абитовның әнисе Альбина ханым җитәкли. Бик яратабыз уйнарга татар халык көйләрен, җырларын, үзебез уйныйбыз, үзебез җырлыйбыз, төрле конкурсларда катнашабыз, концертларда катнашабыз. Авылыбызда, районыбызда һәрбер бәйрәмдә без катнашабыз. Балаларга киемнәрен мәктәп һәм ата-аналар тиктерсә, уен коралларын район музыка мәктәбе ала. Ә менә Йошкар-Ола шәһәреннән килгән Гәрәй Мәхсүмҗанов исә татар халык уен коралларын үзе ясый. Кулындагы әлеге гөслә дә аның үз ише. Ойда гына булмады, быел беренче тапкыр безнең Шыгырдан дусларыбыз янында бүгенге конкурс фестивальгә килдек. Мин бүгенге фестивальдә кунакларга гөслә тавышын яңгыраттым, халкыбызның яраткан уен коралы Тальян гармунда уйнадым. Фестивальдә катнашучылар берничә номинациядә көч сынаша. Нәфис сүз, соло вокал, татар җырлары, татар халык җырлары, инструменталь ансамбльдә, гармунда, тальянда, баянда уйнаучылар һәм инде шулай ук безнең такмаклар булды. Батыр районының Бикшик авылыннан килгән Дания Сәлахова конкурсның җыр һәм нәфис сүз бәйгесендә чыгыш ясый. Мин үзем җыр башкардым һәм инде үзем язган шигыремне Фәтхи Бурнашка багышланган шигырь инде ул безнең аның үзегездә беләсездер, истәлекле бер тирәге бар. Бурнаш агачы дип исемләнгән шигыремне укыдым. Шундый уйлар белән тирәгемә таяндым да, талдым уйларга. Ишеттем күк шунда. Тирәгемнең уфтанганын içтән тынгына. Шыгырдан моңнары узган елны район кысаларында үтсә, быел анда тирә күрше төбәкләрдән дә катнашучылар байтак. Үзебездән бик күп номерлар алып килдек. Җыр номинациясендә, нәфис сүз номинациясендә, ут күршеләребез, дусларыбыз менә шушы фестиваль конкурсны оештыручыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Марий Эл Республикасыннан килгән бик күп конкурслар лауреаты Фәрит Хайруллин җыр белән балачактан ук дус. Стулдан башладым җырларга. Беренче шулай татарча җырлаганны, конечно, мин бик әйбәт белмидем, кабатлы идем сүзләрен. Ниләр әйтәләр вакытында, үстәл җанында шунда. Аннары уже профессиональный мине Гәрәй Рахманов сөйрәтте. Шыгырданның Сандугач балалар бакчасы тәрбиячесе Гүзәлия Шырша иҗади бәйгенең нәфис сүз номинациясендә катнашып, үзе язган шигырьне укыды. Мин шигырьне бит балаларга бергә утырып рәнәм. Үзем язганнарны шунда язам да, аларга да укып бирәм, карагыз әле, тыңлап карагыз әле дип. Әлбәттә, мин бик ишемне яратам. 2 сәгатьтән артык барган иҗади бәйгегә йомгак ясаганда, жюри әгъзалары уртак фикергә килеп, Гран-прины Йошкар-Оладан килгән Гәрәй Мәхсүмҗановка тапшырдылар. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.